الله أكبر الله. بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bütün galemlerini yükten barkılıp terbiye birüşü Allah'ı Subhanahu ve Hak Teala'ga bizning istiğfarlarımız, hamd, sanarlarımız bolsa idi. Agar da Allah Teala o'zining keng rahmati bilan kimnidir to'g'ri yo'lga ko'ndirsa, uni hech bir kim da adashtira olmas. Ham shulay agar da Allah Teala o'zining g'adilligi bilan kimnidir adashtirsa, uni hech bir kim da to'g'ri yo'lga ko'ndira olmas. Shahodat keltiram, Allohdan boshqa ibodatga loyiqli zot yo'q, ham Muhammad bin Abdullah uning quli ham elchisidir. Sallallohu alayhi va ala alihi va ashabihi ajma'in. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Hurmatli din qardoshlarim. Eng yaratmagan narsa onun turunda silerga da, tinglarga da, hatta uylarga da tilamaymiz. Amma Allah Teala Al-Anbiya surasining 112 oyatında ayta: "Kullu nafsin za'ikatul maut." Her can iyasi o'lim sınavın kişirəcək, vafat bulacak. Biz xiyallanabız, planlar kurabız, inşallah deyip aytabız. Nersadir kelip çıkmasa da mümkünligin anlayız. Lakin gil bu dünyanı kaldıram degen fikirlerge erik birimiz. Nefesimiz andı uylarını gil ahırga kaldıra. Ama her birimiz bu dünyanı kaldıracak. Allah huzuruna koytaşak. Anası tügel hatta dinde bulmagan, Allah'a ışanmagan kişi. Onu tügel anlay. Ama iki sırav var. Kaçan kitasin, hem nindi halde kitasin. Biz tuğan günümüzünü de, tuğan jirimizni de saylı almadık. Allah Teala bizge takdir etken, biz şuna kanaat, balıqqa jitkəş, akıl kire başlagaş, turmuşning biraz mağnasin anlay başlagaş, uylana başlagaş, indi agar Allah hidayet birse, bu Allah'ın rahmeti elbette. Şunu anlav, şu turmuşni anlay başlayız, ma xatli yaşaganin Allah'ın rahmeti bilen gına deyip anlayız. Yaşayışning oxirin
гомеребезнең соңгы сулышыбызның вакытын беребез дә белми җәмәгать. Кайчан беребез дә әйтә алмый. Аллаһ Тәгалә Лукман сүрәсендә 34-нче аятта әйтә: "Ва ма тадри нафсун би ай арди тамут". Бер җан иясе дә кайда вафат булачагын, нинди җирдә үләчәген белмәячәк. Беребез дә белми җәмәгать. Бер җан иясе белми, кайда һәм кайчан без вафат булабыз. Үлем фәрештәсе кайчан һәм кайда киләчәк? Бүген түгелдер, иртәгә дә түгелдер дип без өметләнәбез. Әмма Аллаһ ар-Разак, ул озын гомер белән ризыкландыра. Шуңа күрә өмет булырга тиеш. Ә менә әзерлек бармы безнең? Әгәр таныш кеше турында хәбәр килсә, без әйтәбез: "Инна лиллаһи ва инна илейһи раҗиун". Без Аллаһтан һәм аңа кайтачакбыз дип. Әлбәттә, аңлыйбыз без аны. Тәрҗемәсен дә беләбез. Әмма ләкин тирән мәгънәле һаман нәфесебез, һаман күңелебез кабул итә алмый, аны тирән итеп аңлар өчен. Әгәр якын дустың, яраткан кешең, туганның турында хәбәр килсә, авыр кичерәбез. Күтәрә алмыйбыз. Авыр акыл белән аңлап, йөрәк белән кабул итәр өчен иман кирәк. Кай чакта без риза түгел. Алай булырга тиеш түгел. Это несправедливо дип тә шундый сүзләр безнең чыга кай чакта. Несправедливо. Әгәр дә бер яшь бала вафат булса, әгәр дә шундый файдалы, кирәкле кеше вафат булса, так не должно быть дип әйтәбез кай чакта. Несправедливо. Несправедливо. Аллаһ Тәгалә әл-Адл, иң гадилле, самый справедливый. И ему лучше знать, кого, когда забрать из этого бренного мира. Июль фаҗигасында куркыныч, кеше ватылып, йыртылып гафу итегез бетә. Әмма ничек аның җаны, аның тәненнән ничек җаны чыга, без беребез дә белмибез. Әгәр дә ул үз гомерен изгелектә, гыйбадәттә үткәрсә, әгәр дә ул иманлы булган иде, аның җаны шишмә суы кебек тәненнән чыга. Һәм шул җан рәхәтлек белән күккә менә. Һәм шул җанны фәрештәләр сәламли, хәмд сана әйтә. Ә кемдер үз өендә, үз бүлмәсендә, йомшак түшәгендә вафат була. Әйтерсең лә, кара ничек китте бу. Каян беләсең син ничек китте ул? Әгәр дә ул гомер буе гынах кылган, золымлык кылган, әгәр дә ул имансыз булса, аның җанын фәрештәләр тәненнән авырттырып, кайрып чыгаралар. Каян беләсең син? Шуңа күрә иман кирәк. Иман кирәк. Шуны аңларга. Әйе, үлемнәр төрле була.
Кемдер намаз укыганда сәҗдәдә вафат була. Кемдер хаҗ кылганда, кемдер ураза тотканда җомга көнне, йөрәк туптак һәм башкасы төрле сәбәп булырга мөмкин. Бу инде шундый хәерле, без хыяллана торган үлемнәр, кемдер авыр, шир, онкология кичереп, җинаятьче кулыннан, монысы әлбәттә куркыта, әлбәттә, әмма анысы да хәерле, хәтта шәһид дәрәҗәсендә булырга мөмкин. Әмма бар шундый хәерсез, акылга сыймый торган үлемнәр, кайчан кеше үз-үзенә кул сала. Намазлы, уразалы кеше шулай китсә, бигрәк тә авыр җәмәгать. Акылларыбызга сыймый торган нәрсә, ни кызганыч, ул вакытта да без инде дугалар кылып, яклап, акылдан киткән дип, сихердән яфаланган дип әйтәбез. Аллаһ Тәгалә үзе сакласын. Бар баһадирлек, батырлык, үз гомерләрен кызганмыйча, динебезне, ватаныбызны, халкыбызны саклар өчен кан коеп, хәрби сугышларда катнашып, вафат булучылар. Аллаһ юлында вафат булу әлбәттә иң хәерле үлемнәрдән. Төрле сынауларны дөрес кичерергә иман кирәк. Һәм нинди хәлдә бу дөньядан китәсең, без шулай ук белмибез. Әйтә алмыйбыз, борчылабыз. Әмма җавап бер: иман белән, изгелек белән китсәк, иншалла уңышлы булырбыз. Аллаһ Тәгалә Әл-Анбия сүрәсенең 112-нче аятта әйтә: "Ва наблукум биш-шарри вал-хайри фитна, ва илейна турҗаун." Һәм сезне явызлык, бәла, хәсрәтләр белән һәм яхшы муллы тормышлар белән сынап карарбыз ди. Карагыз, җәмәгать. Сезне явызлык, бәла, хәсрәтләр белән һәм яхшы муллы тормышлар белән сынап карарбыз ди Аллаһ Тәгалә. Димәк, нинди генә сынаулар килмәсен, Аллаһ Тәгалә безне сыный. Ничек без шул сынауны кичерәбез? Аллаһка шөкер итепме, зарланыпмы? Гомереңнең ахырын Аллаһ ар-Разак бирүче. Бу дөньядан хәерле үлем белән китер өчен шул дөньяны изге гамәлләр белән, чын мусульман булып, хәерле тормыш белән оештырырга кирәк, җәмәгать. Җомга сайын имам бу минбәрдән шундый сүзләрне әйтә, Аллаһ сүзләрне кабатлый: "Ва ла тамутунна илля ва антум муслимун." Иман китермичә, мусульман булмыйча, бу дөньядан китә күрмәгез ди Аллаһ Тәгалә. Иман китермичә, мусульман булмыйча, үлә күрмәгез ди Аллаһ Тәгалә. Һәр җомга сайын шуны хутбәдә иман кабатлый. Безнең бабаларыбыз, аларның дугаларны искә төшерик. Я Раббым, Алла, соңгы сулышыбыз алдыннан Ла илаха илляллах Мухаммаду Расулуллах әйтеп, бу дөньядан китәргә насип әйлә дип әйтәләр иде. Aqulu qawli hada wa astaghfirullahu li wa lakum min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الله أكبر الله